Мин шит илдә матур гөлләр, хуш исле чәчәкләр истим. Ләкин күпме генә иснәмим, бар бер һава җитми. Сулыш кысыла. Гүя үз илемнең инҗе чәчәкләре түгел, аның әреме дә бүген миңа шифа булыр иде. Сагындым. Бик сагындым сине, туган ил. Мин шаулап аккан елгалардан, тирән куюлардан алып сап салкын су ишәм. Әмма күпме генә ишсәм дә сусавымны баса алмам. Мин үз илемнең борынгы Иделен, Тындонын, якты Арагвасын сагынам. Шигъри дим буйларын сагынам. Гүя бу мөкаддәс елгаларның суларын түгел, хәтфә болынлыктагы шишмәләребезнең бер йотым суын да мин бүген шербәт итеп эчәр идем. Сагындым, бик сагындым сине, туган ил.